Дуслар, үгез белән сыерның суда яши торганын беләсезме сез? Юк икән, әйдәгез таныштырам. Су үгезе, башкача аның гипопотам дип тә йөртәләр. Аның холкы, бер сүз белән әйткәндә, бу үгез белән шарырга ярамый. Ачуын китерсәң, ой, уйларга да куркыныч. Су үгезеннән качып котылам димә. Бик зур гәүдәле булуына карамастан, ул шактый яхшы чабан. Йөгерүче спортчыларны да куып тотырга сәләтле. Кыскасы, ачуын китерми генә күзәтик. Үзенең авырлыгы 4 тоннадан да артып китә икән. Аңа көненә 50-60 килограмм ризык кирәк. Дөрес, ашарына булмаса, ул 15-20 көн ач та тора ала. Ләкин аш гипопотамның ачуы ямандыр. Гомерләренең күп өлешен суда үткәрсәләр дә, су үгезләре җирдә үскән үсемлекләр белән генә туклана. Су үсемнәрен ашамыйлар. Су үгезләренең тешләре дөньядагы иң нык тешләр. Тән тиреләре дә башкаларныкыннан аерылып тора. Ул бик калын, калынлыгы 4 сантиметрга җитә. Ә менә күзләренең яхшы күрүе белән гипопотамнар мактана алмый. Аның каравы, колаклары шәп ишетә. Ничек буйлыйсыз? Гипопотам диңгездә яши аламы? Белмәсәгез, белегез. Су үгезе бары тик төшө суда гына яши. Кыргый табигатьтә Африкада гына очрый. Су үгезләре якынча 30-40 ел яши. Гипопотамның кәрлә түрі дә бар. Анысының авырлыгы 200-300 килограмм. Ләкин ул бик сирәк очрый.